Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Яңа мөмкинлекләр һәм югары хезмәт хакы. Вакыт үткәчтен кирдән кайталар туган җирләренә хезмәт биткәчтен аларның шундый мөмкинлек бирәчәкләр. Татарстанда контракт буенча хәрби хезмәткә чакыру дәвам итә. Суд тикшерүе БПЛА видеосын урнаштырган өчен Telegram-канал администраторына штраф яный. Ялган хатлар тарата башлаганнар. Татарстан мәдәният министрлыгы яңа мошенниклык схемасы турында кисәтә. Ата-аналар белән диалогта. Безгә бик ошады бу проект. Элекке әби бабаларыбыздан калган гореф-гадәтләр турында. Түбән Камада беренче зона форумы узды. Табиб та, шагыйрь дә. Никифор Тукмачевның яңа китабы киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителде. Татарстанда контракт буенча хәрби хезмәткә җыю дәвам итә. Исегезгә төшерәм, ел башыннан республикада бер тапкыр бирелә торган түләү күләме арттырылды. Хәзер ул 2 миллион 900 мең сумны тәшкил итә. Пилотсыз системалар гаскәрләренә шул исәптән Рубикон элиталы отрядына сайлап алу бара. Анда кемнәр хезмәт итә ала? Хәбәрчебез белешеп кайтты. Пилотсыз системалар гаскәре актив үсештә булган юнәлеш, контрактның минималь вакыты 1 ел. Солдатларга югары түләүләр, ташламалар, социаль гарантияләр каралган. Компьютер уеннары белән кызыксынучы яшь кандидатларга аерым өстенлек бирелә. Хәрби хезмәт үтмәгән егетләребездә, армиядә булмаган егетләребездә аларга ярдәм күрсәтеләчәк, аларны әзерләячәкләр. Солдатлар очучы, йөзүче һәм җир буйлап пилотсыз хәрәкәт итүче бөтен аппаратлар белән идарә итәчәк. Укыту мәҗбүри һәм 2 айдан да ким түгел. Төп шарт башка бүлекчеләргә күчерү мөмкинлеге булмаган пилотсыз системалар гаскәрләрендә генә хезмәт итү дип белдерде хәрби комиссар. Вакыт үткәчтен кирдән кайталар туган җирләренә хезмәт биткәчтен аларның шундый мөмкинлек бирәчәкләр. Россия армиясының элиталы бүлекчәсе Рубиконга да җыю бара. Монда 35 яшькә кадәрге иратлар кабул ителә. Әлеге тәкъдим белән кызыксынучылар өчен республикада 117 номерлы кайнар линия эшли. Татарстанда контракт төзегән хәрбиләргә 2 миллион 900 мең сум күләмендә акча түләү каралган. Альбина Валиева, Анжелика Степанова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Татарстанда Telegram-канал администраторына дрон белән төшерелгән яшерен кадрларны урнаштырган өчен җитди җәза яный. Башкала өстеннән очкан БПЛА видеосын һәм аның калдыкларының төгәл урынын ачыклап күрсәткән фотоларны урнаштыру өчен аңа зур күләмдә штраф салынырга мөмкин. Республика хакимияте мондый гамәлләрнең законны турыдан-туры бозу булуын искәртә. Татарстан рәисенең указы нигезендә төбәктә беспилотникларның хәрәкәте һәм һава һөҗүменә каршы саклану системаларының эше турында теләсә инде рәсми булмаган мәгълүмат катгый тыела. Хокук саклау органнары шулай ук әлеге материалларны канал администраторына биргән шаһитларны ачыклау эше белән шөгыльләнә. Гамәлдәге законнарга ярашлы алар да куркынычсызлык таләпләрен үтәмәгән өчен җаваплылыкка тартылачак. Мошенниклар Татарстан мәдәният министрлыгы исеменнән ялган хатлар тарата башлаган. Оешмаларның һәм гражданнарның электрон почталарына бәйрәм сертификатлары турында хәбәрләр килгән. Мошенниклыкны ачыклау билгеләре гади дип белгечләр. Ялган адрес хатлар мәдәният министрлыгының рәсми электрон почта адресыннан килми. Текстагы хаталар, хатларның эчтәлегендә грамматик һәм стилистик хаталар күп булуы рәсми документларга хас булмаган күренеш. Күчермә сайтларга сылтамалар, хат эчендәге сылтамаларны басканда сезне шәхси мәгълүматларыгызны, логин, пароль, банк картасы мәгълүматын урларга омтылучы ялган веб-сайтларга алып барырга мөмкин. Мәдәният министрлыгы мондый хәбәрләргә битараф булырга, сылтамаларны ачмаска һәм бернинди дә мәгълүмат бирмәскә өнди. Хатны алган очракта аны шундук блоклау зарур. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8917 90 73 077.
Бала тәрбияләү, гаилә, мәктәп, җәмәгатьчелек алдында торган мөһим мәсьәләләрнең берсе. Алар үзара тыгыз элемтәдә булырга тиеш дип белдерәләр ата-аналар белән диалогта беренче зона форумында. Александр Пушкин исемендәге 3нче лицейда балачак навигаторлары проектының муниципаль координаторлары, Татарстанның ата-аналары комитеты вәкилләре һәм тәрбия эшләре буенча директор киңәшчеләре, педагоглар җыелды. Очрашудан хәбәрчебез видео язмасы. Форум кунакларын Гыйльметдиновлар гаиләсе каршы ала. Әниле кызлы чемоданда сакланган хәзинә дигән проект тәкъдим итәләр. Курчаклар дөньясы аша татар халкының яшәеше, көнкүреше белән таныштыралар. Төрле милләтләр күргәзмәләре Россия халыклары бердәмлеге елы кысаларында оештырыла. Безгә бик ошады бу проект. Элекке әби бабаларыбыздан калган горыф гадәтләр турында, алар ничек яшәгәннәр, ничек тормыш иткәннәр, көнкүреш әйберләре, җиһазларны күрсәттек. Аннан соң бу безнең элекке әби бабаларыбыздан калган әйберләрне балаларга да җиткерә белү, дөрес иттереп, аларның тормышта кирәк булуын ата-ана тарафыннан билгеләп ярдәм итеп үтеп китәсе килгән инде. Балалар белән ничек уртак тел табарга, гаилә белән мәктәп арасындагы үзара хезмәттәшлекне ныгыту алымнары. Бу хакта ата-аналар белән диалогта беренче зона форумда сөйләштеләр. Я как психолог могу сказать, да, вот самые сложные, трудные подростки, у которых, ну вот прям очень все сложно, мама – это святое. Лейля Гайфулина 19-нчы мәктәптә педагог-психолог булып эшли. Бүген ул әти-әниләр өчен мастер-класс үткәрде. Темасы яшүсмерләрне онлайн вербовкадан ничек сакларга. Әти-әниләргә шундый киңәш бирә алабыз. Һәр вакытта да балаларыгызны тыңлагыз, балаларыгыз белән сөйләшегез. Кич белән 5 минут балаларыгыз белән чәй эчеп, балалар белән сөйләшергә онытмагыз. Шунысы иң мөһиме шул. Форум Татарстанның 12 районын берләштерде. Түбән Кама, Яршалы, Зей, Бөгелмә, Сарман, Мамадыш һәм башкалар. Катнашучылар белән республиканың мәгариф һәм фән министры урынбасары Алсу Асадуллина очрашты. Тәрбия эше нәтиҗәле булсын өчен гаилә һәм мәктәп бер-берсе белән тыгыз элемтәдә булырга тиеш дигән фикердә ул. Дочка Елизавета, 17 лет, я у нее самый близкий для доверия человек. Очрашуга йомгак ясау һәм нәрсә кайда кайчан уены Александр Пушкин исемендәге 3нче лицейда узган беренче зона форумының кульминациясе булды. Альбина Вәлиева, Александр Лихачев, НТР яңалыклары. Ул кеше күңелен җанын дәвалаучы шәхес диләр хезмәттәшләре, табиб та, шагыйрь дә булган Никифор Тукмачев турында. Габдулла Тукай исемендәге үзәк китапханәдә аның Сандугачның үксүе исемле яңа китабына багышланган күргәзмә ачылды. Җыентыкта 300-дән артык шигырь тупланган. Күргәзмә белән бер рәттән шагыйрьнең иҗат кичәсе дә узды. Аңа Кама таңнары әдәби берләшмәсе әгъзалары, Керәшен оешмасы вәкилләре, шагыйрьнең якташлары, туганнары һәм дуслары чакырыла. Никифор Тукмачев медицина тармагына 44 ел гомерен багышлаган. Ул невропатолог һәм психиатр булып эшләгән. Хезмәтендә югары күрсәткечләргә ирешеп, майор дәрәҗәсендә эчке эшләр органнары карамагындагы махсус учреждениедан отставкага чыккан. Китабын бастыруда матди ярдәм күрсәткән иганәчеләргә автор зур рәхмәтен белдерә. Сандугачның үксүе җыентыгы шәһәр һәм район китапханәләренә бүләк ителә. Иртәгә Рамазан айының 14нче көне сезгә сәхәр һәм авыз ачу вакытларын тәкъдим итәбез. 4 мартта чәршәмбе көнне кояш 6 сәгать 17 минутта чыга. Сәхәр 4 сәгать 14 минутта тәмамланырга тиеш. Авыз ачу 17 сәгать 18 минутка туры килә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Сагынып көткән олы кунагыбыз Рамазан айы җир өстенә аяк баса. Рамазан айлары мүбәрәк булсын. Аллаһ Раббыбыз Коръән китабында әйтә: "Эй мөэминнәр, башка кешеләр турындагы уйлардан сакланыгыз. Дөреслектә кайбер уйларда гөнаһ бардыр."
Исегезгә төшерәм, безнең тапшыру кичке 1-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.